Яңалыклар чыгарылышы үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Чаллыда транспорт саны 187 меңнән артык. Бу нинди проблемалар тудыра? Авылдан район үзәгенә шәһәргә барып җитәр өчен 190 миллион сум. Республикада авыл халкын автобус белән тәэмин итү өчен 5 еллык программа гамәлгә керә. Чаллы ЗАГСы төнләдә эшләргә риза. 2018 елда яшь парлар нинди датаны уңыш китерә дип саный. Чаллыда республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының еллык коллегия утырышы узды. Очрашуга Россиянең транспорт министры Максим Соколов һәм республика президенты Рөстәм Миңнеханов та килде. Утырышны онлайн режимда башка муниципаль районнарда да күрсәттеләр. Быелгы юллар төзекләндерү программасына кайсы объектлар кертелгән, бу шәһәр икътисадына ничек тә әсир итә, Гүзәл Шихапова дәвам итә. Чаллыда куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар программасының үтәлешен уңай бәяләделәр. Наил Мәһдиев агымдагы елга планнар белән дә бүлеште. Быел җиңүнең 40 еллыгы урамын 18 урамны төзекләндерәчәкләр. Транспорт чараларының артуы нәтиҗәсендә шәһәрдә проблемалар да бар. 187 мең данә автомобиль аркасында юлларда бөкеләр барлыкка килә. Шуңа күрә шәһәр хакимияте бу проблеманы чишү юлларын эзли. Соединить улицы с продолжением Московского проспекта, строительством моста новую и старую часть города. Проект, как я уже сказал, подготовлен и получил положительное заключение государственной экспертизы. Он может быть реализован в ближайшее время. Наил Мәһдиев икътисади зона белән төзелеш индустриясы базасын таштыручы юл кирәклеге хакында да искәртте. Моның өчен 2 вариантта проект төзелгән. Шәһәр башлыгы шулай ук электр транспортын арттыру һәм яңа рельслар төзү турында да белдерде. Елның төп төзелеше М7 Волга юлының Казан-Чаллы участогын төзекләндерү. Масштаблы проект федераль бюджет хисабына башкарыла. Төзекләндерү ел азагына тәмамланырга тиеш. Быел дагын кимерәк эшләмәскә исәбебез юк. Бу авыл юллары да, шәһәрләребездә дә эшләнгән юл һәм менә бу Казан белән Чаллы буенча менә бу федерал программасы буенча эшләнә эшләр дә эшләнәчәк. 2018 елда һава транспорты өчен дә шартлар тудырылачак. Бигеш аэропортында төзекләндерү көтелә. Оно начнется уже в этом году. В эксплуатацию терминал планируется ввести к 2020 году. Строительство финансируется из бюджета аэропорта. За счет средств федерального бюджета реализован первый этап проекта, включающий реконструкцию рулежных дорожек, перрона и других объектов. Быел Бигештән Төркиянең Даламан шәһәренә чартер рейслар ачылыр дип көтелә. Казан аэропортыннан исә Минск, Тбилиси, Батумига туры рейслар булачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Район һәм авыллар арасын тоташтыручы автобуслар хәрәкәте яңартыла. Бу хакта транспорт министрлыгы коллегиясендә хәбәр иттеләр. Бүген районнарда автотранспорт предприятиеләре ябылып бетте. Шәһәр һәм авылларны тоташтыручы автобуслары юк диярлек. Бу уңайдан республика хөкүмәте 5 еллык программа әзерләде. Шуның нигезендә быел 190 миллион сум күләмендә субсидия биреләчәк. Бу акча муниципалитетларда автобус маршрутлары булдыруга тотылырга тиеш. Госсовет булганда Владимир Владимирович зур сорау куйды бул турында. Оларны яңадан маршрутларына кире кайтарырга, ауларны райцентрлар белән связать таштырырга, больницага кеше җөргә, магазинга кирергә тиеш. Безгә хатлар килә. Районнарда элек киткән авылларга да автобус йөрийде. Хәзер ул мәсьәлә хәл ителмәй. Яшьләрдә бар, күп кешедә машина бар, олы кешеләр, аларның мөмкинлекләре юк һәм алар мөрәҗәгать итәләр. Ничек итеп аларга больницага килергәме, анда ниндер бүтән мәсьәләләрне хәл итәргәме? Башкарма комитетта мэрның яңа ярдәмчесен билгеләделәр. Диләрә Галимова халык мөрәҗәгатьләре белән эшләячәк. Аның бу өлкәдә тәҗрибәсе бар инде. Моңа кадәр Диләрә Галимова башкарма комитетның халык мөрәҗәгатьләре белән эшләү секторы мөдире булып эшләгән. Белгечнең төп максаты җитәкчелек белән халык арасын якынайту. Мэрның кабул итү бүлеге шәһәрдәшләрне иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр көтеп кала. Гражданнар белән эшләячәкбез, барлык гражданнар белән любой сораулар буенча безгә килә алалар. Общественная приемная мэра 3-нче комплекста. Көн сайын атна буена без шунда гражданнарны көтәбез.
Челнинский известия газетасы редакциясы шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның көнкүрештә әмин итү идарәсе җитәкчесе белән турыдан-туры элемтә оештыра. Рафаэль Кыямов шәһәрдәшләрнең сорауына иртәгә көндезге сәгать 2-дән 3-кә кадәр җавап бирәчәк. Бер сәгать дәвамында шәһәрдәшләр үзләрен борчыган сорауларны экраннарда күрсәтелгән телефон номеры аша бирә алачак. Идарә җитәкчесе сорауларга шәхсән үзе җавап бирәчәк. Туйлар гөрләгән вакытта шәһәр ЗАГСы төнлә дә эшләргә риза. Быел иң популяр дата 18 августка туры килер дип көтелә. Белгечләр фаразлавынча 100дән артык пар гаилә корырга мөмкин. Мисал өчен, узган ел матур саннар белән 2 дата туры килгән. 17 июль һәм 7 июль көннәрендә 100дән артык пар никахларын рәсмиләштергән. 18 августка яшьләр инде гаризалар тапшыра башлаган. Бу көн шимбәгә туры килә. Шалуда тэквондо буенча ачык чемпионат һәм республика беренчелегенә ярышлар узды. Анда Татарстаннан, Башкортстаннан, Оренбургтан, Түбән Новгородтан һәм башка төбәкләрдән 160тан артык спортчы катнашты. Яшьләре 6-дан 17-гә кадәр иде. Җиңүчеләр һәм тэквондо спорт төренең үсеше турында безнең алдагы материалда. Тэквондо ярышлары ел сайын диярлек Шалуда уза. Катнашучылар күп, шуңа да көндәшлек тә көчле. 18 яшьтән зуррак ир-егетләр арасында Шалла егете Тимур Хабибуллин җиңеп чыкты. Ярым финалда көрәш бик киеренке барды. Җиңүчене дә өстәмә раундта гына билгели алдылар. Мне кажется, за счет опыта в основном выиграл. И как Симон хорошую тактику предложил в конце экстра раунда. Вот ключевые победы. Максим только перешел с юниоров, то есть это его первый старт по взрослым. А я уже 4-й год выступаю. Как бы более опытный, более титулованный спортсмен. Хәзер Тэквондо федерациясында яңа президент. Аның эш планнары зурдан. Беренче адым инде ясалган. Федерация Динамо җәмгыяте составына кергән. Үзебезнең федерациянең үсешен күрәбез. Чемпионат узатырган Россиядә чемпионатларны Татарстанда уздырмакчы булабыз. Шуңа күрә ул соревнованияларны үзебезгә тартып кертер өчен без шул Россия федерациясе белән Тэквондо федерациясен эшләячәкбез. Яңа календар планга кертер өчен. 2019 елда Татарстанда тэквондо буенча Россия чемпионаты узарга тиеш. Тагын 2 елдан дөнья чемпионаты да. Рим Әхмәтов, Константин Величко, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат, яз якынлашкан сайын хроника авыруларга күбрәк игътибар бирергә кирәк. Статистика буенча Россиядә үлемгә китерүче төп сәбәпләр булып йөрәк һәм кан тамырлары авырулары тора. Шулда йөрәк эшчәнлеген бушлай кая тикшереп була безнең сюжетта. Экспокама күргәзмә үзәгендә янәдән здоровье нации исемле күргәзмә ачыла. Бирдә кардиовизорда тикшерү узып, йөрәк турында бушлай мәгълүмат алырга мөмкин. Арзан бәягә барлык организмны һәм кан тамырларын тикшертеп була. Мәскәүдән килгән окулистлар күзләрне тикшереп күзлек сайларга ярдәм итә. Сатуда массаж ясау җайланмалары, магнитлы браслетлар һәм күзләрне дәвалый торган аппарат та бар. На выставке представлен аппарат «Нилон», который предназначен для лечения в домашних условиях глазных заболеваний, катаракта, глаукома. 17 программ идет только по зрению, близорукость, дальнозоркость. Күргәзмә 2 февральгә кадәр Экспокамада узачак. Үзәк Форт Диалог янында Мәскәү проспекты 140Б адресы буенча урнашкан. Белгечләр иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр көн саен ялсыз һәм тәнәфессез эшли. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исәнмин булыгыз. Только до 1 марта вы можете оформить свой дом без получения разрешения на ввод. Приглашаем вас в БТИ Республики Татарстан, которая представлена во всех районах республики. Заявки также принимаются на сайте bti.tatarstan.ru. Обновленный банный комплекс «Лилия» приглашает отдохнуть от привычной городской суеты. Комфортные современные парные, бассейн, комната отдыха 59 26 91. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Вы считаете ее место на кухне? Но не в ванной же. Именно в ванной. Продолжим после рекламы. Вот это поворот! В корпорации «Центры Селдом» вернем 50% от любой покупки. Смартфон за 2444 и половину вернем. Нет, Госпожа Машинка, вы считаете их место в зоопарке? На кухне сам стирай.
Яршаллы каршы ал Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 1, 2, 4 февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак.